Bugün Totar Teatrına nindi piyesler керек? Менә бер акыл иясе булай дигән иде үз вакытында. Пьеса ул фикерләр концентраты. Әгәр дә пьесада фикер бар икән, димәк, әлеге пьесаның киләчәге бар, һәм ул спектакль булып ирешә ала, халыкка. Бүгенге көндә пьеса ул барыбер халык мәнфәгатен кайгырта торган, әйтик, бер шундый медиа булырга тиеш. Хәзерге заман проблемаларын яңгыраган, әйтик, сюжетлар, андагы каһарманнар бар икән, димәк, татар театрына мондый пьесалар кирәк. Менә хәзер укыган пьесалар буенча, укыган пьесалар күбрәк андагы авторлар, әйтик, кайчандыр куелган, яисә язылган сюжетны кабатлыйлар икенче формада. Ягъни адаптация эшлиләр һәм яңа пьеса эшлиләр. Нәтиҗәдә бу пьеса теге урланган, плагиат дип әйтергә була бу пьесага. Ягъни менә ничектер бер урында тапталу бара. Нәрсә тапталу бара? Әлеге дә баягы авторның әйтергә теләгән фикере булмагач, драматург һәр вакытта кабатлана башлый. Әйтик, менә Туфан абыйдан сюжетны алада үзенә адаптациясы, Зөлфәттән, башка авторлардан шулай килеп чыга, ничектер икенче ризык или өченче сорттагы ризык, һәм ул тамашачыларга кызык түгел, чөнки ул булган.